мәхәрек өн рәхмәтлемен шушып тормыш юлын үткәнгә һәрбер кеше шундай уй-уйласын сау сәләмәт булсын гомергә бұл дөньяда яшәү ямле бит ул дуслар белән бергә булғанда дусларымның якты йөзен күреп сәне дип Хәр чак тормыш юлы барса иде туры сызықтан мәслек итеп яшик дуслар матур итеп якты тормышта бұл дөньяда яшәү ямле бит ул дуслар белән бергә булғанда дусларымның якты йөзен күреп исәнме дип кулым сузғанда Yeah.